Яз айының бик матур көннәре галәмдә тантана итә. Бүген үзенең матур туган көнен, алтын юбилеен Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче якташыбыз Хасанов Ринат Мөстәким улы каршылый. Аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Фәимә, кызлары Гөлнара һәм Билия, кияве Альберт, оныклары Денислам, Дарина, Диляра котлыйлар. Ир-атлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Беренче чиратта әти-әниеңә мәхәббәт җимешләре, синең өчен иң әйбәт тормыш иптәше, иң газиз әти һәм бабакай була алган уллары өчен рәхмәт әйтәсем килә. Мәхәббәтләрен алар сине туу белән дәвам иткәннәр. Сиңа дөньяда иң матур сыйфатларны тәрбияләгәннәр. Шуңа күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан кешем. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеаль итеп камилләштерәсем килә. Менә инде озак еллар дәвамында без матур яшәп киләбез. Өстәвенә тормышыбызны бизәп 2 балабызны да үстердек. Бүген инде оныкларыбызга шатланып, шин әби-бабай булып яшибез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклармын һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле, бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арамый тырыш хезмәт итә, үзе сайлап тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен, Аллаһ бирер безгә нәсибен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән имин гаиләң, балалар, җан юлдашың, бала оныкларың сиңа бәхет теләп калалар. Әти, бу сүз һәр кешенең йөрәк түрендә урнашкан иң кадерле сүзләрнең берсе. Әти дигәч күз алдына нык кыя, ышанычлы, таяныч булган олуг бер зат килеп баса. Әти дигәч гаилә ныклыгы, тынычлыгы күз алдына килә. Без дә әти ягыннан уңган бик бәхетле кешеләр. Үзенең бар җылысын, мәхәббәтен, игътибарын безгә бүләк итә алган яраткан кешебезнең юбилее килеп җитте. 50 яшь. Бу билгеле әткәй олы тантана. Син гомереңнең түренә аяк атладың. Гомерең лаеклы килеш уза. Чөнки сине балаларың яратып хөрмәт итә. Оныкларың бабакай дип ихтирам итәләр. Якыннарың, дусларың, туганнарың синең олы йөрәкле булуыңны белеп, кардәшлекне онытмый яшәвең өчен яраталар. Бүген юбилеең көнендә без сиңа бар кылган изгелекләрең өчен рәхмәт әйтәбез. 100 яшеңә кадәр җитеп, безнең һәр казанышыбызга шатланып яшәргә насыйплар кылсын. Әтиебез 50 тулды диеп, карама уфтанып көзгегә. Син һаман да матур, гүзәл булып күренәсең безгә бүгенгә. Гомерләрең тигез үтмәсә дә, шатлыклары аның күп булды. Менә күрәм, хәзер күзләреңдә шатлыктандыр яшьләр тулынды. Бәхетле бул, бер дә кайгы күрми яшә безнең белән янәшә. Сиңа карап ышан бик күпләре газизкаем, шөкер, көнләшә. Синең туган көнгә тиебез, нәрсә бирик икән бүләккә. Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп, яшәрбез без әткәй тормышта. Кадерле Ринат абый, якыннарыгыз юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз. Minнән юлларың авалыр, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдан сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным.
халәтен. Яратырга бары булдыра алам, минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгә. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгә. Юлларыма нурлар түшәдең дә, Кошык җәеп чыктың каршыма. Яшим бүген сөю назларында, рәхмәтлемен сиңа барсына. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгә. Мәхәббәттә барлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгә. Сулышында яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйәмгә. Хасанов Ринат Мөстәким улын алтын юбилее белән Урта Терешка авылыннан Мустакаевлар гаиләсе, Фәридә һәм Вилдан, балалары Фаил, тормыш иптәше Эльвира, Илнар, тормыш иптәше Эльвира, оныклары Милена, Данис һәм Ильяс котлыйлар. Сөекле киявебез, абыебыз, рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Ир-атлар бу тормышта 3 биеклек алырга тиеш диләр. Син эшне генә түгел, меңнән артыкны алгансыңдыр. Тормышның бар ягыннан да элгерергә тырышасың. Дөньяны куа-куа, менә сизми калдың шундый олы юбилееңа җитүеңне дә. Ләкин син һаман шундый ук яшь, дәртле, гел эшләргә генә омтылган кеше булып торасың. Әйтәләр бит, һәр олы ир-атның артында шундый ук олы хатын тора дип. Бу хак сүзләр. Гаиләнең тынычлыгын, иминлеген барлаучы хатын Фәймәбез ул. Аңа сиңа аны бәхетле итеп яшәвегезгә бары 5 билгесе куясы килә. Мәхәббәттә туган балалар да бик матур булып чыкты. Оныкларыгыз күз тимәсен, сездәй күрклеләр. Гомернең һәр көне имин булсын, һәм куелган бар максатыгызга да ирешегез. Кыйммәтле кешеләр белән очрашыгыз, гаиләгезнең елмаюы белән сөендерегез. Һәр иртә ниятләгән барлык эшләрегезне дә эшләп өлгерегез. Ә бүгенге бәйрәмең күңелле булсын. Иң мөһиме җан тынычлыгы, бәхетле, озын гомер телибез. 50 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей киявебез, каршы ала таң белән, насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек? Бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый талмый бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен, туганлык хисләреңне, утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Хөрмәтле Ринат абый, Мустакаевлар гаиләсе сайлаган җырны сезнең игътибарга тапшырабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз, алтын юбилеегыз котлы булсын. Günlük bu dünya ömrünü kim bilir.
Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә, яшигәле шулай бергә. Яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары, бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда.